Azadlık Radyosu söyley. İcat portreti. Kulturabızның ұлы шәхсләре, din галиме һәм тарихчы Шиһабдин Мәрҗани турында француз галиме Александр Бениксенның фикере. Профессор Бениксен Көнбатыш дөньясында төрки мөселман халыклары буенча белгеч дип танылган советологларның иң күренеклесе булып санала. Узган программабызда Бениксен мәкаләсенең Шиһабдин Мәрҗани 19-нчы гасыр din галиме дигән өлешен тапшырган идек. Бүген Шиһабдин Мәрҗанинең тарих белеменә керткән хезмәтләренә туктап китәбез. Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучылар. Микрофон алдында Фәнис Ишембай. Француз профессор Александр Бениксен универсал галим Шиһабдин Мәрҗанине үз заманының Платоны һәм татар тарих белеменә нигез салучы татар Херодотусы дип атый. Шул ук вакытта Мәрҗани Русиядә беренче мөселман тарихчысы дип санала. Мәрҗанинең иң мөһим тарих әсәрләренең берсе Җилалат ул-Замин фи тарих и Булгар ва Казан дип атала. Аның Булгар һәм Казан халыкларының кыскача тарихы турындагы бу әсәре 1874 елда Казанда китап булып басылып чыккан. Мәрҗанинең шушы китабы Ратлов тәрҗемәсендә Очерки истории Булгарского и Казанского ханства исемендә 1878 елда рус телендә шулай Казанда басылып чыккан. Мәрҗанинең Булгар ва Казан халыклары тарихи турындагы 2 томлык зуррак хезмәте Мустафат и Акбар ви Ахвал и Казан ва Булгар 1885-1900 елларда татар телендә нәшр ителгән. Шушы хезмәтнең беренче томында Казан ханлыгының бәйсезлек чоры, икенче томында Московия тарафыннан яулап алынганнан соңгы дәвре турында сүз бара. Шиһабдин Мәрҗанинең ислам дөньясының күренекле шәхесләре турындагы 7 томлык биографик тарихы Вафият ул-Аслаф дип атала. Әмма шушы әсәрнең беренче томы гына 1883 елда Казанда басылып чыккан. Калган 6 томы кул язма манускрипт рәвешендә саклана. Казандагы Тел, Әдәбият һәм тарих институты Мәрҗанинең шушы капитал хезмәтен басып чыгаруга ирешә алса, бөтен дөнья тюркологиясына һәм татар культурасына зур хезмәт күрсәткән булыр иде. Шиһабдин Мәрҗани тере вакытында ук инде олы абруйга ирешкән галим булып таныла. Татар милләтенең зихни һәм рухи яңарыш тарихы аның исеме белән бәйләнгән. Татар мәдәниятының вәкилләре Мәрҗанинең тууына 100 ел тулу уңае белән 1915 елда Шиһабдин Мәрҗани хәзрәтләренең виладәтләренә 100 ел тулу мөнәсәбәтилә Нәшри Түнә исемендә аның әсәрләренең библиографиясын басып чыгардылар. Татарстанда, Башкортстанда Совет хакимиятының беренче чорында татар культурасының бөек шәхесе Мәрҗани персона грата, ягъни кирәк шәхес дип саналды. 1920 елларда күренекле татар тарихчылары Мәрҗани хакында монографиялар яздылар һәм нәшр иттеләр. Җамалетдин Вәлидинең 1926 елда рус телендә басылып чыккан Очерки истории образованности и литературы татар до революции 17 года исемле бик күп мәгълүматлы хезмәтендә Мәрҗанигә багышланган һәм дин галимнәре дигән бер бүлек бар. Вәлидинең шул ук елда басылып чыккан һәм татар әдәбияты тарихи дигән китабында да татар зихни һәм рухи культурасының үсешендә гаять тәэсирле роль уйнаган универсал галим Мәрҗани турында сүз бара. Дөнья тюркологиясында җитди әсәрләр дип саналган шушы китапларында Җамалетдин Вәлиди Шиһабдин Мәрҗанине татар тарих белеменең атасы дип бәяли һәм Мәрҗани мөселман теологы сифатында ислам диненә яңача шәрх ясау аркылы татар мөселман җәмгыятендә җәдитчелек исемендә яңарыш хәрәкәтенең мәйданга чыгуына психологик һәм зихни юл ачучыларның берсе була. 1928 елда СССРның мөселман халыклар республикаларында дингә каршы кампания башланып киткәч,
Sovet tarix biliminde Şihabdin Merjani'ni persona non grata, yani kirekmegen şahıs dip ilan eteler. Anın ismi Sovet ensiklopediyalarına kirtilmey. 1960 yıllargacha Merjani'nin ilmi hizmetleri tilge alınmay. Eski alıngan şiraqta da Merjani'ni qaragruh ruhanilar bilen birge koyalar. Tik 60 yıllarda gına, yani Xruşov tarafından başlap jiberilgen ama Brejnev tuqtatkan distalinizatsiya şırında Merjani haqında Qazan Utlar jurnalında makaleler ko'ringani başlay. SSSR Fenler Akademiyasi Qazan filialının Til, Edebiyat hem Tarih Institutu 1981 yılda kolektif avtorlarının Merjani kak historik degan ciddi bir kitabın basıp çıkardı. Әмма ләкин bu kitapның tiражы külkülü ravuşta az bulup, hatta Tatarstan hem Başkırstan Respublikalarının kütüpxanalarına taratıp bir üçün de yeterlik tugul. Şuşu ciddi hizmette Merjani tarihçi bularak gına aklana. Kitapta Merjani'nin 19. asır Müslüman teologi ekanligi hamanın dini eserleri gümmen tilge alınmay. Tatarstanda müңarçı, tarihçi din galimi Merjani'nin revolütsiyadan ilik Garap harfleri bile basılıp çıkan kitaplarının birisi de hazırgi harfler bile yangadan neşir etilgeni yok. Tatar fenni tekşürünçilerinin bu maksatga erişe aluları ikili, çünkü Gorbaçov o'zi hamanın iştaşları Türkiye Müslüman Halklar Respublikalarında İslam dinine karşı kampanya alıp baralar. Gorbaçov'un aşıklık glasnost politikası Rus avtorlarına öz halkının uzganın hazırgısını tekşiruga, yaktırtuga yol açtı. İdeologik sebepler bile koyulgan çeklevler bitirildi diyerlik. Ama bu mümkünlük elige Türkiye Müslüman tarihçilarına birilmeyi. Fransuz galimi Beniksin, Şihabdin Merjani, Tatar tarih biliminin atası hem 19. asır Müslüman din galimi degen makalesinde ana şulay dip yaza.